Татарстанда үз нәсіл тарихын 17-ші ғасыр башына кадәр өйрәнгән гаиләләр бар. Шуларның берсе Балтач районының Кареле авылыннан Миңнебаевлар. Алар 22 буын ата-бабаларын ачыклаган. Ачыклап кына калмыйлар, шәҗәрә агачлары төзиләр һәм тарихта без эзлебез дип аталган республика конкурсында беренче урын яулыйлар. Алар ясаган шәҗәрәләргә карап авыл гына түгел, район тарихын өйрәнергә була. Миңнебаевлар кебекләр күбрәк булса, татар тарихында ак нокталар әлбәттә кимрәк, ә яңа буынның үз аңы күпкә көчлерәк булыр иде. Кареле мәчетендә Миңнебаевлар бер юлы 22 буын ата-бабаларына дога кыла. Шушы буыннарны алар 60 шәҗәрәгә туплаган. Бу эштә бөтен авыл халкы катнаша. Күз алдына китерәсезме, Кареледә бүген шәҗәрәсе булмаган бер генә кеше дә юк. Гаилә кыйммәтләрен, туганлык җепләрен саклаганнары өчен үзләрен Татарстан президенты котлады. Миңнебаевлар гаилә шәҗәрәсен 20 ел буе төзи. Мәгълүматны Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Киров архивларыннан эзлиләр. Монда патша илчесе Юнус Ахун тамырлары да, Беренче бөтендөнья сугышында изге Георгий ордены ияләре булган унтер-офицерлар да табыла. Юнусның улы Мәсгуд, ул инде патшалар арасында дипломат булып йөргән. 27-30 укытучы гаиләсен санарга була. Ondan artık inženerlar гаиләсен, математиклар, физиклар, мәктәп директорлары, искиткеч укыган кешеләр монда. Исәннәрнең кадерен бил, үлгәннәрнең кабырын бил дигәннәр. Һәрбер кешедә үзенең руын белергә тиеш. Ул нинди нәселдән, кемнәрдән туганнары, шәҗәрә аркылы белгертеп калдырмасаң, бу киләчәктән тулачак. Һәм яшьләр бу турыда белмәячәкләр. Бу гаиләдә нәсел-нәсепне шулай җентекләп өйрәнүләрен авылның тарихы бай булу белән бәйләп аңлаталар. Апанай мәчетенең имамы менә Салих 1755 елда туган. Шушы Салихның балалары Габдулгани Пишән базарының мәчетенең имамы булган. Белмәгән, күрмәгән туганнарны эзләп таптык менә. Бик күңелле булды. Муллалар, күренекле дин әһелләре, табиблар. Әниемнең әтисе Нурма бабам, сәгатьче Кәрим, мөгаллим Кәрим, мәзин Кәрим, врач, халык медицинасы русча әйткәндә шулай белән шөгыльләнүче, бик данлыклы, бик кадерле кеше булган Нурма авылында. Агач кебек, шулай түгәрәкләп ясалган бу шәҗәрәләрдән ярты район тарихын өйрәнергә була. Моны 40-50 ел дәвам итеп була әле яңа туган балаларны эштәп барырга. Хәзер аны сүзне креатив дип сөйлиләр инде. Әзрәк менә шундый креативлык кертәсем килде. Безнең туганнар бик күп җирдә, чит илдә дә күп безнең туганнар, безнең илдә дә бөтен җирдә торалар. Менә алар безгә кайталар, китә алмыйлар. Шунда карый башлыйлар, менә монда мин икән, монда син икән. Әлеге шәҗәрәләр ярдәмендә Балтач якларының 16-нчы гасырдан алып күренешләрен дә, яшәү рәвешен дә белергә була. Элек-электән монда тырыш, хезмәт сөйчән һәм хәлле халык яшәгән. Моны Балтачның Шыңшыңәр авылында урнашкан уникаль кабер ташы да дәлили. Монда 16 буын шәхеснең исемнәре язылган. Безнең инде Татарстаныбызда гына түгел, Россиябызда уникаль таш санала. Чөнки бер кеше дә кабер ташына шушының кадәр шәҗәрәне язып калдырмый. Сөембикә ханбикәнең нәселе районыбызда да бүгенге көндә дә барып тоташкан. Бу бит инде әйтеп күрсәтеп тора, гомумән Балтач ягы, Казан ягы зыялы шәхесләргә бай дигән сүз. Шәҗәрәләр төзергә мәктәп укучылары да ярдәм иткән. Рухи тәрбия шуннан башлана диләр районда. Шәҗәрәләр ясаган вакытта ул берничек тә үзең генә эшләп булмый. Хәзер инде технология заманы, шуңа күрә күбебез оныкларга обращаться итәбез. Алар тиз генә белгәннәрен телефоннарга төшерәләр, миңа җибәрәләр. Шәҗәрәләр төзиләр, тарихи ядкәрләрне саклыйлар. Менә бу йорт мәсәлән Кареледә 19-нчы гасырдан бирле тора. Данлыклы Юнусовлар нәселе төзеп калдырган аны. Яңа хуҗалар сүтмәгәннәр. Бу нәсел Казанның ратуша хуҗалары булган Юнусовларга барып тоташа торган Нурулла белән Сәриянең йортында басып торабыз. Тарихи ядкәр, алар аны шулай матур иттереп, сүтмичә үзләренең кредитләре итеп саклыйлар. Ул рәхмәтләр аларга. Тарихта без эзлебез фестивалендә җиңгән Миңнебаевлар гаиләсе 150 мең сум тота. Бу акчагалар Кареледә борынгы чишмәне төзекләндерергә җыйналар. Балтач районыннан Айгөл Бәдретдинов, Алмаз Зыядинов, Яңа гасыр каналы.